Быйылғы 2024 ел республикала мөмкинчелектәре сикләнгән кешеләр турында хәстәрлек елы дип игълан ителде. Ошай канлы районда төрле саралар үтеп килә. Узган атнала Бикбулат авылы янында урынлашкан Хозур табигать косагы Иярлетауда Рәсәй көненә арналган Һабантуй байрамы оештырылды. Унда катнашучылар халык уеннарында катнашты, үзен етезлектә, мәргәнлектә, откырлыкта сынана. Бүген без районыбызның иң матур төякләренең берендә, Иярлетау итәгендә, физик мөмкинчелекләре сикләнгән кешеләр арасында Һабантуйга йыелдык. Бұл сараны без 2019 елда башлагайнык, әмма ләкин пандемия аркасында туктатып тордык. Менә инде быел тагын тергездек бұл очрашуыбызны. Бүгенге йыелышта безнең халык уеннары, халык бәйгеләре каралган һәм шашкы уены буенча ярыш үткәрәбез, дартс бәрү буенча һәм инде ярыштардан һоң без кастрда пешкән тәмне аш ашап, бер-беребез белән аралашып, сараны тәмамлап куярга планлаштырдык. Рәшәт Александровна, әйтегез әле 2019 елда башлагансыз, әһәмияте бындай саралардан кирәкме, ул бындай очрашулар оештыру? Бындай очрашу оештыру бик кирәк. Чөнки күп инвалидларыбыз бик өйләреннән сыкмай утыра бит инде. Русча әйткәндә проблема четырех стен. Шуга һәрберен сыгарга килә. Именно табигать кусагында алар асыла, үзләренең талантларын аса, яңа мөмкинчелекләрен аса, безнең өчен генә түгел, үзләре өчен дә. Хәтта кайвакыт аптырап куялар, оказывается, я могу дип русча әйтмешләр, мин аны булдыра алам, мин аны эшләнем дип куанып, дәртләнеп кайтып китәләр. Шуга ошо табигатькә сыгуды без еш оештырырга тырышабыз һәм тормышка ашырабыз бұл сараларды. Бикбулат авылынан килүче Сафа Кинябаев та 1996 елдан алып инвалидтар җәмгыятендә тора. Ул бөтә сараларның районда республикала оештырылган ярыштарның актив катнашучысы. Кайсандан был оешмала тораһың, Сафа, шул хакта? Мин Кинябаев Сафа, Алтынхужа улы, Бикбулат авылынан 96 елда асылган общество инвалидовка мөрәҗәгать иткәйнем, шуннан бирле әлеге вакытта йөрим. Нинди сараларда катнашаң, нинди ярыштарда катнашаң? Төрле ярыштарда, ниндәй генә спорт ярышларында һәр вакытта мин катнашам. Менә әле һуңгы тапкыр Белорет районына барып, катамараннан беренче урында алып кайтты Күгәрсен районы. Шуннан бездә әйтә торгайнылар инде. Ошо командалар араны Башкортстандан команда Күгәрсен районнары киһә, бездән дип гез подароклар, ниләрде, призларны аларга кайталар дип. Спортсменнар безнең һәйбәт. Менә Гөлшат Александровна җитәкләй алгы вакытта бит инде. Шуннан Демченко Аниса Сөләймановга рәхмәт. Илнур Гилманович Минегалишка һәм Идрис нигә кемәле ул исеме Маракта. Шул инде Арай Идрискә рәхмәт. Һәр вакытта шул 96 елда бездә өйрәттеләр һәм мин үземчә ниткәндә кул көрәштерүсен беренче ушалла бардым бит инде. Шуннан шашки буенча беренчелекте алдым. Шуннан капью буенча өченчелекте. Һәр бер ниләрдә инде алтын медальләргә лаек булам инде. Рәхмәт. Ишеткәнем бар, еш кына оештырып торагыз, менә шундый Һабантуй һездә охшаймы, катнашагыз? Именно шулай охшай. Потому что кешеләр өендә менә күп инвалидлар бит инде уялабыз диләр бит инде. Өйләрендә биктәнеп утыралар. Мен әйтәм, әйдәгез, мен әйтәм, обществога керегез, мен әйтәм. Там же спортом надо заниматься тием. Ну киләләр менә, Аллага шөкер. Безнең нигә мөрәҗәгать иткән кешеләр хәзер күбәйде. Менә теге бертөкләп йыла дип алтын тикеле без хәзер күбәйдек районда. Шул һәр вакыт менә мин үземдә инде менә халыкка нигә инде мөрәҗәгать итеп торам. Әйдәгез безнең нигә керегез дип.
Оешмага керегез. Һәр керәләр. Һабантуй байрамының һуңында сарала катнашучылар самауыр сәйе менән һыйланды. Усакта бешкән аш ашаны, аралашты, күңел асты. Мен Зөфәр Избаев, Юкбалат авылында торам. Мен 2006 елдан берле инвалид туруда. И по программа миңа коляска бергәннәр. 2000 елдалар. И ней. Ул мин колясканы вообще тотылман бер яңа күн саята. И мин утырһам, мен кабат тора алмасмын дип уйлайм мин аны колясканан. Кем нуждаешься? Пожалуйста, килиннәр алам, бесплатно бирәм. Кемгә мөрәҗәгать итһеннәр? И мөрәҗәгать итәргә Магрусат Александровнага. Мин ага әйтеп куйганмын. Ул моны бүген алып китеп тигендә үзенә лә куярга инде. Шул мине әйтә торган үзем.